Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов җитәкләгән туган телләрне саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе хәзер инде үзгәртелгән исем астында Балтач районында зональ киңәшмә уздырды. Бер еллык эшчәнлектән соң уңай якка үзгәреш бармы? Тулырак Айзилә Батырханов әзерләгән репортажда. Ел дәвамында Татарстанның төрле районнарында туган телне өйрәнү, саклау һәм үстерү тәҗрибәләрен өйрәнгәннән соң, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе кабат районнардагы эш тәҗрибәсен өйрәнә. Бу юлы таләпләр югары. Казан арты районнары арасында телләрне саклау һәм үстерүдә милли мәгариф өлкәсендәге эшчәнлеге белән Балтач төбәге таныштырды. Әлбәттә, алар бу эштә горурлана ала. Районга килеп керүгә хатасыз язылган татар телендәге элмә такталарын күреп, җирле халыкның да үз телебездә матур итеп, исәнмесез, исән-сау килеп җиттегезме дигән сүзләреннән соң күңел шатлана. Беренче тукталышыбыз Балтач районы Бербаш авылында урнашкан Ярдәм хәйрия фонды каршында балалар өчен пансионат. Биредә Татарстан районнарыннан, ут күршебез Башкортстаннан килгән балалар дини тәрбия ала. Хәзерге вакытта безнең 21 бала тәрбия ала монда пансионатта. Безнең инде максат монда инде дөрес шул әхлак тәрбия бирү. Алар инде иртә баштан мәктәптә укыйлар. Мәктәптән кайткач, аннары инде ишен эшлиләр, ишләрне эшләгәч, кичкә безнең инде шул дин дәресләре бара. Көн саен шул 2 сәгать көнгә. Көн тәртибе безнең шул. Югары уку йортларына кергәндә бернинди шикләр юк. Иң мөһиме, биредә алар иң мөкатдәс һәм дөрес тәрбия алалар дип бүлеште Җәлил хәзрәт Фазлыев. Пансионатта ислам дине нигезләре төштән соң укытыла. Ә инде төшкә кадәр бу балалар Бербаш авылы урта гомуми белем бирү мәктәбендә белем ала. Биредә рухи яктан нык, физик яктан сәламәт, яңа технологиялар заманында акыл белән эш итә белә торган көндәшлеккә сәләтле балалар тәрбиялиләр. Безнең мәктәптә бүгенге көндә 151 бала белем ала. Шушында Бербаш авылыннан 79, Алан авылыннан 31, Сәрдәгән авылыннан 17 бала, Балтач бистәсеннән 4 укучы килеп укый һәм пансионаттан 21 укучы белем ала. Төп юнәлеш инде безнең әхлак тәрбиясе, экологик тәрбия бирү һәм хезмәт тәрбиясе бирү безнең җәмгыятькә лаеклы шәхес китереп чыгару дип әйтим. Барыгыз да бер ата балалары булып та төрле төстә, төрле телле булуында барлык илем ияләре өчен Аллаһ Тәгаләнең кодрәтенә дәлилләр бар. Киләсе тукталыш Балтач үзәгендә Мәгърифәт мәркәзе. Биредә Мәгърифәт музее, милли хәзинә остаханәсе һәм мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен Әссәлам тәрбия үзәге урнашкан. 4 яшьлек сабыйның һәр барчабызга иман нуры теләвеннән күңелләр нечкәрде. Ике дөнья бәхетемне вәгъдә иткән Фирдәүс җәннәтендә очрасып, син ашун шартырын гамәлләрдән сакла. Амин, амин, амин раббил аламин. Бүгенге көндә Әссәлам тәрбия үзәгендә балалар 4 яшьтән 7 яшькә кадәр тәрбияләнәләр. Алар монда дин нигезләре, Коръәннәр ятлыйлар. Дин нигезләре өйрәнәләр, Коръән ятлыйлар, әйләнә-тирә белән танышалар һәм инде татарча, русча, инглизчә сөйләм телләрен үстерәләр. Милли тәрбия дини тәрбиядән айырып карау мөмкин түгел. Әлбәттә инде безнең балаларыбызны татар телендә милли гореф-гадәтләре безгә нигезләнеп дини тәрбия алырга биргә теләгән әти-әниләр Әссәлам тәрбия үзәгенә балаларын тапшыралар һәм инде монда әти-әниләр белән тыгыз элемтәдә балалар тәрбиясе белән шөгыльләнәбез. Соңгы елларда безнең инде Мәгариф министрлыгы тарафыннан да шактый яңа грантлар бирелә, туган телне үстерү. Үткән ел инде безнең белгәнегезчә туган телләр һәм милләтләр бердәмлеге елы булды. Шул кысаларында шактый яңа грантлар алып, без инде тагын да шушы татар телен үстерүгә, татар телен байытырга инде акчалата грантлар отып, һәм алга таба да бу эштә инде уңышлы гына эшләрбез дип ышанып калам.
Соңынан Марат Әхмәтов Казан арты районнары башлыклары һәм районнардагы мәгариф бүлеге җитәкчеләре белән түгәрәк өстәл эшендә катнашты. Төп сорау телебезгә булган мөнәсәбәтне тагын да яхшырту. Марат Әхмәтов күп нәрсә җитәкчеләрдән тора дип искәртте. Бала 1нче сыйныфка барганда ук татар телле сыйныфларны сайласын өчен милли мәгариф бүлекләре әти-әниләр белән сөйләшү, аңлату эшен алып барырга тиеш дип искәртте ул. Безнең эшләребез бик күп. Инде әле комиссия төзелеп, ул үзенә инде эш табып, мөмкин булган аның вәкаләтенә кагылышлы мөмкин булган чараларны күрү әле ул ниндидер зур нәтиҗәләр бирде дип әйтерлек авыз тутырып сөйләшергә әле безнең сәбәп юк. Без һаман эзләнәбез. Без рухи бушлыкны тутыру мәсьәләсендә ниндидер чаралар эзлибез әлбәттә. Әмма ләкин безнең телебезнең язмышы мәсьәләсендә ниндидер бурылыш ясалу турында әйтергә иртә. Дөрес, авылларда әле телебез күпмедер сакланып килә. Авылларда инде бу очракта бүгенге очрашуга кагылышлы булышларның берсе гыйбарәт безгә бигрәк тә район үзәлекләрендә бара торган телне югалту процессы ул бик агрессив рәвештә бара, чөнки Казанга, Чаллыга иярергә тырышалар безнең район үзәкләре. Менә безгә бик күп көчне куярга кирәк сезнең белән район җитәкчеләре белән берлектә. Бу барлык идарә структураларына кагыла торган хезмәт, бу бурыч безгә район үзәкләрендә эшне кайнатырга кирәк бик бу мәсьәләдә. Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идарәсе башлыгы Лилия Әхмәтҗанова туган телләрне өйрәнүдә яңартылган стандартлар турында аңлатты. Татар теле Татарстанда дәүләт теле. Шул нисбәттән татар милләтеннән булмаган укучылар туган тел өйрәнгәндә татар теле һәм әдәбиятны сайлый. Гаризалар әти-әниләр тарафыннан 1нче сыйныфка кергәндә языла һәм ул 4 ел гамәлдә булса, соңыннан исә 5нче сыйныфка барганда шулай ук гариза языла. Лилия Әхмәтҗанова коры саннар артыннан куарга түгел, ә эшнең сыйфатына игътибарны арттырырга кушты. Бигрәк тә тәрбия эшенә. Тәрбия сыйныфларының исеме җисеменә туры килеп торырга тиеш. Һәм иң мөһиме, тәрбия эше милли үзаң булдырудан башлана. Безнең максат әнә шул милли үзаңны балаларга яшьтән үк сеңдереп үстерү. Газилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары, Балтач районы.